Это булгары, правильно, Маша? Молодец. Исламны кабул итү болгарлар һәм урта гасыр дәүләтендә яшәүче башка халыклар тормышына нинди йогынты ясаган. Берничә минут эчендә эшләнгән мини-проектларында укучылар бу сорауга җавап бирергә тырышты. Классный час оказался. Бу чара минем өчен файдалы булды. Мәдәният, исламны кабул итү тарихы турында кызыклы мәгълүмат ишеттем. Биредә нинди халыклар яшәгәнен белдем. Узнали о культуре, истории. Эш команда стель артында эшләгән арада калган 7нче сыйныф укучылары тамашачылар залында чара модераторының сорауларына җавап бирде һәм Идел буе Болгар иленә виртуаль сәяхәт кылды. Мы многоконфессиональная страна. Без күп милләтле һәм төрле диндәге кешеләр яшәүче ил, шуңа да һәрбер дингә карата ихтирам күрсәтү, тәрбия бирүнең мөһим өлеше. Менә шундый чаралар балаларны берләштерә. Алар башка милләтләр кыйммәтләренә, диннәренә сакчыл карый башлый дип саныйм. Ценностям других народов. Ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итү кысаларында үткәрелгән чаралар турында район киңәшмәсендә дә сөйләделәр. Работа по реализации плана мероприятия продолжается. 1100-летие принятия ислама – это не просто юбилейная дата, дань уважения предкам, определившим жизненный путь народа. Бу көннәрдә Казанда Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы уза. Форумда катнашучылар арасында Нурлат районы мөхтәсибе дә бар. 21 Болгарда төп мусульманнарның җыелышы Нурлаттан кемендә инде без санап чыгарган 180 кеше барачак. Инде без өметләнәбез күбрәк тә кеше булыр дип. 200-300 бәлкем, чөнки бөтен Россиядан килә шул көндә иншалла Болгар җирлегенә делегациялар төрле төбәкләрдән.